Исәнмесез, дуслар, бу мин тапшыруы сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова. Безнең тапшыру хатын-кызларны үзгәртеп кенә калмый, ул аларга әле пар табарга да мөмкинлек бирә. Бу атна героинясы Дания, ул кияүдә түгел. Шуңа да егетләр тапшыруны игътибар белән карагыз. Сәлам, Дания. Сәлам, Ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер. Беренчедән синең белән танышуыма бик шат. Икенчедән шушы программада катнашуыма. Үзгәрәбезме? Алла бирсә, давай. Алла бирсә. Безнең команда сине күптәннән көтә. Әйдә киттек алар янына. Әйдә. Киттек. Кызлар, сәлам. Сәлам. Менә безнең бүгенге героиня Дания. Таныш булыгыз. Бу безнең команда Дания. Синең янәшәңдә чәчләреңне үзгәртәчәк чәч хәвәс стилист Дилә Фәрхетдинова. Бу безнең бизәндерүче, визажист кызыбыз Ләйсән Хайдарова. Ул сиңа мейк ясаячак бүген, әйме? Һәм сине киендерәчәк кызыбыз безнең бик яхшы стилистыбыз Лилия Исмагыйлова. Инде Дания, синең белән якыннанрак танышып үтик. Шакирова Дания Миңнерәфиқ кызы. 1986 елның 31 августында Удмуртияның Кизнер бистәсендә туган. Белеме югары. Казан юридик институтын тәмамлап, хәзерге көндә дәүләт оешмасында эшли. Кияүдә түгел, әти-әнисе белән яши. Сәяхәт итәргә, кызыклы китаплар укырга, биергә һәм саф һавада йөрергә ярата. Яратмый алдаган кешеләрне. Хыялы җырлап карау. Дания, ни өчен безнең тапшыруга килергә булдың? Ни өчен хат яздың? Кемдер сине этәрдеме бу эшне башкарырга? Бер кеше мине этәрмәде. Мин үзем мондый нигә күптән барасым килгән инде, дөресен генә әйткәндә. Кичкенәдән уже мин передачалар карыйм, шундый теге снимите это немедленно, былай бит барай бит шуны передачалар. Аннары күчте мин 24 часа успеть. Аны карый башладым постоянно инде. Миңа бик ошый. Һәм татарда да барлыкка килгән. Мин бик шат, что менә сез ул передачаны ачып җибәрдегез. Бу передачага килдем мин өзрәк ашылып китәр өчен, үземне икенче яктан күрер өчен, наверное. Икенче киемнәр киеп карыйсым килә. Ату гел-гел бер төрле. Мин карап торам, ул син бик стильле киенгәнсең. Әйе. Шундый матур шалбар. Рәхмәт. Блузкаң күз төсеңә туры килеп тора. Алкаларың бик стильле киенгәнсең. Сойлап нитеп тормадым. Иртәнге яктан алдым да киеп киттем просто. Юк, ярым син үзгәрдең ди Дания, әйме? Син матурландың ди. Тагында без сиңа да өстәдек ди төсләр, бизәндерәбез, чәчеңне үзгәртәбез ди. Анасың син нишләячәксең бу матурлык белән? Һә? Кияүгә чыгара кирәк иншаллах. Әйбәт кешеләр табып, иманлы кешеләр табып Алла бирсә. Нинди егетләр ошый сиңа менә әйтәләр? Алайса бөтен хатын-кыз әйтә. Минем кияүгә чыгасым килә, ул образ ниндидер менә теге югалган образ кебек, әйме? Белмиләр кебек. Әйе, безнең кызлар бит алар принц көтәләр ак атта. Юк, мин андый принцлар көтмим дә үзем. Миңа самое главное булса иманлы. Иманлы, чтоб диндә булсын. Үзем дә дин кешесе. Әйне. Акыллы, обязательно акыллы булсын, әйе. Мине хөрмәт итә торган булсын. Ярату анар да килер аңа бирсә. Главное хөрмәт итсен. Акыллы хатын-кыз сүзләре бу әйтегән. Минем гашыйк буласым килә, ул матур булырга тиеш дигән сүзләр ишетмәдем. Юк, инде бу яшьтә уже гашык булу юктыр инде ул хәзер. Ну, кирәк инде ул, конечно. Була ул, ул килә, әгәр дә син үз кешеңне очратсаң, син әлбәттә гашык булачаксың син. Аннары мәхәббәткә дә әйләнә, мәхәббәтең дә яшәячәк. Лилия, әниндер бармы менә шундый стилистик ягыннан карасаң, анда мәсәлән, бу төс мәхәббәтне тартып китерә дигән әйбер анда. Егетләр безнең куркалар теге кара төсләрдән, алар шундый кызыл, теге шундый каты төсләрдән куркалар шикелле. Менә ачык төсләр үзенә җәлеп итә, үзенә танышырга, алар беренче адымны ясарга куркып калмыйлар. Алар бит үзләреннән ничектер ачык булган кешегә тартылалар. Шулай бит инде үзебез дә шулай ачык кешеләргә тартылабыз. Шуңа күрә менә егетләргә дә ачык, матур, шундый яшьлек бер көлеп тора торган, битләре алсуланып тора торган кызлар ошый. Даниягә мин шундый ачык киемнәр кидертер идем. Ул үзе шундый теге зәңгәр күзле, аңа менә шундый йомшак төсләр, үзе шикелле йомшак төсләр бара. Менә шундый образлар сайларбыз дип уйлыйм. Алла бирсә, Алла бирсә. Ләйсән, менә кара, кашлар үзенеке, натураль, менә хатын-кызлар син каршы игътибар итегез, әйме? Кашлар йолкынган гына, теге формасы бар, алар теге ничек диләр шулай үсмиләр, ләкин бер татуаж юк, бер нәрсә сызылмаган. Чип-чиста бит. Менә сиңа чип-чиста бит, сиңа бу ярга, ясарга.
шешләрен эшләтербез икән, Зилә? Менә минем монда чиста бит түгел, Дәниянең чәче буялган, чәченең сыйфаты бик яхшы түгел, ялтыравы юк. Аның инде бу ситуацияны без төзәтербез. Аның чәченә ялтырау, сәламәтлек бирербез, әзрәк кенә ачык төсләр керттербез, чөнки Дәния ул шундый ачык, матур, шундый мулаем, аңа менә шундый ачык төсләр кертәсе килә. Бәлки блондинка булгачтан ул шулай ук әзрәк шундый җайлырак, кокеткарак булып китер. Дания өзде ул шундый күренеп тора, ул шундый йомшак, ул шундый күндәм, эме шундый. Һәм аны тагын да очыртып җибәрәсе килә ак төсләр өсте. Дания камерага карап мин дип әйт әле хәзер. Мин. Менә әлегә Данияның мин кенә чыкты. Бу минне без синең үзгәртербез, ярый? Үзгәртербез, чәчләреңне, кием сайларбыз. Һәм инде әлбәттә үзгәреш этапларын без менә хәзердән үк башлап җибәрәбез. Киттек. О, күреп торам, монда эш бара, әйме? Бара. Буй башладыгыз. Башладык. Гомумән, блондинкага әйләндерү авыр процесс. Әйе, шуннан чөнки монда порошок белән агартырга кирәк. Аннары инде моны тонировать итәргә кирәк, төс кертергә кирәк. Һәм узак көтәргә кирәк аларның араларын. Бу ничә сәгать? 2, 3, 4. Менә маңынча Дәния әйтә 6 саат буе буядылар ди. Мин бу юлы тирәк тырышырмын инде. Алла bilsin. Әйе. Карале, 6 сәгать шушы буяу астында утыра чәчеме? Чәч монда кыйылып, сынып бетмиме, анда куркыныч юкмы? Һәрбер буяуда пропорцияларны сакларга кирәк. Дөрес пропорциялар булмаса, чәч яна. Һәм шулай ук дөрес вакыт тотмасаң, мәсәлән, күбрәк тотсаң, ул яна. Инде без монда тиешле вакытын тотачакбыз, тиешле пропорцияда, һәм шулай ук біз монда шундый май салабыз, ул чәчне яндырмый, чәчне йомшаклата. Дания, син сабыр күренәсең, шуңа күрә Алла бирсә 3-4 сәгатьне шыпыртканы утырып, түзеп бетерә алырсың дип уйлыйм. Иң мөһиме бит аның нәтиҗәсе. Нәтиҗәсе безне Зилә шатландырачак, шулай бит? Әйе. Алла бирсә. Дуслар, Дания 2-3-4 сәгать көтәчәк, әмма сез әлеге нәтиҗәне берничә мизгелдән күрә алырсыз. Без мастерга да, героинябызга да бар дип уңышлар телибез һәм киттек кием сайларга. Димәк, стилистларның беренче кагыйдәсе кешене үзеңә тартып торыр өчен ачык төсләр кияргә кирәк. Нәкъ менә шушы турыда безнең стилистыбыз Лилия Исмагыйлова сөйләрде. Тыңлагыз, исегездә калдырыгыз. Сәлам. Мин сезгә бүген ак төсне ничек кияргә икәнен өйрәтеп китәчәкмен. Безнең кара төс кенә түгел, безнең гардеробта ак төстә булырга тиеш. Шуңа күрә сезгә ак төсне ничек кулланырга, нәрсә белән кияргә, ничек итеп аны дөрес итеп ашырга һәм ул кемнәргә килешә икән, мин тиз генә әйтеп китәчәкмен сезгә. Киемнәргә күз салсак, без ак төсне ничек итеп кулланабыз? Мин ак төсне үзем бик яратам. Мин ул төсне бик күп кулланам образларда. Шуңа күрә мин сезгә тәкъдим итәр идем һәм киңәш итәр идем ак төстән курыкмаска. Беренчедән ак бомбер дип атыйбыз. Ул безнең гардеробта булырга тиеш. Ул базовый әйберләргә керә. Безнең базовый гардероб дигән әйбер ул кара төсләрне генә алмый үз эченә. Ул ак төсләрендә ала. Шуңа күрә минем киңәшем шул, иң беренче чиратта базовый гардеробта ак әйберләр булса, аны кулланырга образларда бик җиңел була сезгә. Шуңа күрә сез иң төп төсне ак төс белән куллана аласыз. Һәм ак төс безнең бөтен төсләргә дә туры килә. Ул
безнең ашык зәңгәр, ашык алсу төсләр белән бик тә матур туры килә. Һәм менә шулай бергә киергә дә була. Ак футболка ул безнең гардеробта төп әйберләрнең берсе. Ул безнең күп төрле образларда кулланыла. Ул безгә бик кирәкле әйбер. Аның муены, аның җиңнәре дөрес фасонда булырга тиеш. Һәм безнең ул беренче әйбер дип әйтә алабыз. Һәм аны ак шалбарлар белән берләштерергә дә була. Аны төсле киемнәргә дә кертергә була. Ул безнең әз генә сыйгайтып җибәрәчәк куе төсләрне. Шулай ук безнең юбкалар шулай ук безнең аксыл төстәге көлсу төс бу. Көлсу төс белән ак футболкада бик дөрес туры киләләр. Шулай ук бу образга без бомберны да куша алабыз. Һәм ак футболка белән һәм менә шулай да кушып була. Ак әйберләрне киергә бер качан да курыкмагыз. Ак кием ул чиста булырга тиеш. Ак кием сайлагансыз икән, сез инде чисталыкка иң беренче игътибар бирергә тиешсез. Ак аяк киеме, ак сумка, ак күлмәк, ул хатын-кызның иң матур төсләр бирә торган, ул аны ача торган төсләр. Шуңа күрә сез иң базовый төс дип ак төсне дә сайлый аласыз. Аңа кара төстә килешә, аңа ачык төстә килешә, аңа бөтен төстә килешә торган була. Ул сезгә һәрвакыт үзегезне матур итеп күрсәтергә, ачык төстән күрсәтергә ярдәм итәчәк. Дания, şeylerin işi bitirdin mi? Тәмле булдымы? Инде буларны хәзер алып куйыйк, инде безнең шундый şey паузасы бетте, тәмам. Хәзер сине айны көтә һәм сөтле пилинг. Әйе. Сөтле пилинг ул теге сөт белән ясау дигән сүз түгел бит, әйме айны? Әйе. Ул сөт продуктларыннан чыгарылган сөт кислотасыннан ясала. Тиренең үлгән эске катламыннан чистартачак битне һәм интенсив дымландырачак. Демәк, бу бөтен кешегә дә бара дигән сүз бит. Әйе, бу җәй көне дә бара, кыш көне дә бара һәм әйтеп үтәсем килә. Бу пилинг корсаклы, йөкле һәм имезүче хатын-кызларга да ясарга ярый бу пилингны. Дания бу бер категорияга да керми, син санап киткән категорияләр, әйме? Ләкин сиңа да бик яхшы туры киләчәк, Дания, шуңа күрә рәхәтләнеп ял итегез, эшләгез, мин сезне калдырам. Сөт кислотасы натураль дымландыручан фактор составына керә. Шуңа күрә ул тирене интенсив дымландыра. Шулай ук битне үле күзәнәкләрдән азат итә, пигмент топларны агарта, җыерчыкларны киметә. Процедурага күрсәтмә: тонык тире төсе, сусызланган коры тире, җыерчыклар. Рекомендацияләнгән курс 5-12 процедурадан тора. Бит тиресен җәйгә әзерли торган процедуралар: бит чистарту, битне дымландыру процедуралары. Чөнки озын җилле кыш һәм ягу сезоны тирене бик нык сусызландыра. Инъекцион процедуралар арасыннан мезотерапия, биоревитализация ясарга мөмкин. Һәм пилинглар, карау процедуралары шулай ук тирене дымландыра. Мимик җыерчыклар кояшта тирәнәймәсен өчен ботулотоксин инъекциялары ясарга мөмкин. Һәм җәй көнне урамга яки кояш нурлары астында кызыныр алдыннан SPF факторлы кремнар кулланырга кирәк. Тапшыру ахырына таба безнең команданың чәчләре тузгый бара, макияж бозыла, ләкин безнең героиняларыбыз матурлана бара, чәчләрен ясыйбыз. Һәм менә хәзер без чираттагы этап, бизәнү этабына килеп җиттек. Ләйсән, рәхим ит, синең кулларыңа тапшырабыз. Күзләре бик матур, бик тиресе бик чиста, Аллага шөкер. Минемчә, син моннан кәнфит ясап бирерсең, Әйе, шулай. Дания, без сине бизи-бизи, бүген көндезге макияж турында сөйләшеп китербез. Сөйләшегез, бизәнегез, берәр сәгатьтән очрашырбыз, шулаймы?
Көндезге макияжны ясаганда табигый матурлыкка басым ясыйбыз. Иң элек бит тиресен чистартудан башлап җибәрәбез, аннан дымландырабыз. Тональ кремны сайлаган вакытта җиңелчә текстураларга игътибар итәбез. Биткә коррекция ясаганда кремлы текстураларны кулланабыз, чөнки алар җиңелчә яталар. Хайлайтерны да сайлаганда аның сыек яки кушон формасын алабыз. Кашларны гель белән тарап чыгабыз. Күзләрне буяганда пастель алсу төсләргә игътибарыгызны җәлеп итегез. Иннекне сайлаганда да күбрәк ялтыравыкларны кулланыгыз, чөнки алар образыгызны җиңеләйтеп күрсәтәчәк. Матур булыгыз, елмаеп йөрегез. Соңгы этап, дуслар. Ниһаять, без хәзер укладка өлешенә килеп җиттек һәм Данияның менә бу алсу төстәге шапкасын салдыра алабыз, әйме? Соңгы бу шапка сиңа бик килешәдер. Алсу төс Даниягә йөзенә бик бара, шулаймы? Так, моны аппак итмәдек без чәчне, әйме? Ни өчен аппак итмәдек? Чөнки Данияның чәче бик юка, структурасы буенча, һәм без аны яндырырга курыктык. Бик ак булса, ул аның мәгәттер сыныры. Өзелеп төшерү бөтенләй. Димәк, хәзер без укладка ясыйбыз. Әйе, уклад. Әйдә, мин сиңа мишәйтеп торам монда. Булай түгел, тегеләй, булай түгел, тегеләй дип. Әйдәгез башлап җибәрәбез. Башлап җибәрәбез. Әйдәгез инде тизрәк, ашыгыз. Мин үземдә арадым. Әзилә, булдымы? Булды. Булды. Калтырый башлады. Калтырый башлады, әйме? Карыйсың киләме? Син әзерме? Мин шулай кешенең нервысында уйнарга айтам. Булдымы? Әзерме? Чынлап та әзерме? Саныйбызмы? Әйдә, яра булды. Нервыңда уйнамабыз, киттек. Өр-яңа Дания. Дания, аш күзеңне. Аш. Абау! Канала. Бу ничек сиңа? Тутып кара чәчләреңне. Не булай иттерергә. Шуны натураль төс. Мин әлбәттә әгәр тагын да агартыбрак җибәррем, ләкин Зилә әйтте, менә шуның гадел җитә диде. Матур дитеме? Да, Барбига да шатып җибәрдем әле. Әйе, һәм рәсем чәчеңне менә шулай, менә бу челканы шулай икегә аерып, карасаң ничек килешә. Менә хәзер син үзең тутып кара, мин сиңа алдан әйткән идем бит, чәчең йомшаграк булачак дип. Киенергә китәбез. Әйе. Хәзер син модель булачаксың. Барби булачак. Барби модель, блайтер безгә мода күрсәтәчәксең. Киттек, Дания. Образлар әзер һәм Данияның без беренче лугын күрәбез. Дания. Бу шундый язгы, әйме? Сары төс килешеп тора. Бу минемчә свидание өчен образ, Теге пары там йөрү шундай кичке свидание. Исәнмесез? Мин Дания. Боллы мамык кына җитмәй кулына. Розовый төстә, шундый алсу төстә. Безнең Дания ул сары төсне бик яратып бетермим дип әйткән иде. Ләкин мин аңа әйттем, менә синең зәңгәр күзеңә туры килә торган менә шундый зәңгәр төстәге бер образ кирәк. Һәм ниндидер ачык төс белән мин аны бизисем килде. Менә шундый кичке свиданиеларга. Шуңа менә бу төс миңа калсаңа бик тә килешә. Менә яңа чәч төсе дә бик матур күрсәтә аны. Миңа да ошый. Менә бик тә миңа ошый шундый образ. Ул килеште, ул хәзер аңа ошый. Минемчә минус 5 яшь, бирәбез. Кадәр теге 11-нче А сыйныфы, 1-нче курс. Классика, артык ниндер детальләр юк. Бу джинс сарафанны безнең менә әниләр заманында 80нче елларда кигәннәр бит инде шулай бит. Шуңа күрә ул безнең модадан беркайчан да югалмаячак. Һәм менә мондый бик тә матур үзенчәлекле сумка белән синең менә шундый трендовый образыңны без ассызыкладык.
Dostlar, siz Daniye'nin ikinci obrazını görürge hazırmı? Olaysa rahim etiniz. Daniye? Mine aşı. Mine aşı. Şimdi stilli, zatlı. Hem menimçe sen bunu ertege okuşuna ki baralasan. Bu pidjakni jins şalbar bilen kiseng de matur, ok şalbar bilen kiseng de matur. Mında mine bu sport şık dep atalan stil. Mine mında futbolka bilen kuşabız biz şunday bik ofitsial bulmagan sumka. Bu sumka şulay jinslar bilen de matur. Mında oy kiymesi opakkediga o'zgarta alasың, krossovkaga o'zgarta alasың. Bu sanga mine sport şık degan stilni kullanır için en kolay variant. Сен шундай жидди, һәм сиңа бу костюм шалбар тагын да жиддилигini асты саклап тора. Mine şeştisine de bik kelişe, Hem makyaj. yılmayırga, Daniye, hem yılmayırga. Nersegine kisegіз de yılmayıp koysanız, xатын kız mine bu yılmayı bilen indi en birinci fikrini tuduraşlay bit. Yılmayıp kelip kir, hem barısı da bulaşak. Barısı da eybet bulaşak alabilirsin. Biz şişekler hazırlayıp Daniye'nin üçüncü obrazından çıkanını kütəbiz. Liliye indi gözleri bilen karşı ala Daniye'nin hem bizning de kurasımız kile. Daniye şık. Bu obrazda şunda yumuşak, şunda mülayim, değil mi? Nedir bilmiyorum bu kulmakni koy kerge bula. Koydur kiş bile parkta yergende mesela, Bu değil mi? restoranga da, bu parkka da, bu tege bizning mine kişi yana çıkkanda da, uramda yürgende bik matur, svidaniyalar içinde bik matur. Bu indi mine tuylarga baram dese de, bir zor merpiyasiyalarga baram dese de, mine şunday kişki kiyimde Atılıp kire alasın yine müzikini. Min yıldız deyip. Fotosessiyaga barası kelgan endi, aligina söşkada. Aa, Fotosessiyaga şulay mı? barası keladigan endi. Mine degan obraz sana, şunday yumuşak kız Şeşekler atkan vaqtda Olmağaçlar şeşekler ostunda. Birinchidan biz sening bilan tanishuvimizga bek shodmiz, deymi? Bizga bizning topshirig'imiz shunday mulayim, shunday tinish, shunday sabr, ham shunday shinabda butun o'zgarishlarga asir bo'lgan geroinyalarimiz kelsin edi. Biz sizni kutamiz shunday yaxshi geroinyalar. Ham seni yangi obrazlaring bilan tabriklab, yangi men bilan qutlab, rancho sheshaklar kibitidan mana shunday eskitkish buket beramiz. Qizlar kelishlar, menimcha bu buket qaysidir yog'i bilan senga o'xshagan. Ул башкаларга ошамаган, оригинал һәм ачык төсләрдән тора. Син дә ачык төсләрне нәкъшылай ярат, ярыймы? Котлыйбыз сине. Котлыйбыз. Һәр вакыт матур. Синең дә әйтер сүзең бардыр. Бөтенегезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, кызлар. Бөтенегез дә шундый мөлаем, прямо ачык йөз белән каршы алдыгыз. Сабыр, самый беренче нидә тора торган. Самый главное. Рәхмәт сезгә бик зур. Минем белән көне буе йөрдегез. Булыштыгыз, эшләдегез, мине үзгәрттегез. Миңа бүгенге образлар бик ошады. Рәхмәт сезгә бик тә. Үзгәрүемә бик шатмын. Тагын чакырсагыз, тагын килермен. Рәхмәт бик зур сезгә, барыгызга да. Кызлар, сез дә курыкмагыз, килегез. Сезгә шаячак. Дания, сиңа уңышлар, яме саулык, сәламәтлек, якыннарың синең белән янәшәдә булсыннар. Һәм инде кая безнең менә шундый матур кызга бер яхшы гына ипле, тәртипле егет. Дания миңа төртәк белән җитте. Юк, егетләр, әгәр дә танышасыгыз килә икән, менә бу адреска үзегезнең хатларыгызны юллагыз. Без Данияны сайлап алып кына бирәчәкбез. Бусы кирәкми, бусы кирәкми. Сортировка үтәчәкләр. Инде дуслар, без сезнең белән сау булашабыз, тулы бер команда. Хәзер без дә иләребезгә таралышырбыз. Сезгә дә бар тик уңышлар телибез. Иң мөһиме, исән сау булып, үзгәрешләрдән курыкмагыз. Мин!